Габдулла Тукай исемендә Татар дәүләт филармониясе минем өчен һәм минем өчен генә дә түгел, барлык артистлар өчендер инде ул безнең туган йортыбыз кебек. Чөнки менә без шушы гастрольләребездән арып кайтканнан соң шушы филармониябызга кайтып егыла торган идек. Һәрбер артист белән, һәрбер группа, бригадалар белән шушында җыелышып, аралаша торган идек. Ничек гастрольләр үткәнен, гастрольләрдә нинди маҗараларга юлыкканнарны сөйләшеп, бер-беребез белән аралаша торган идек. Алай гына да түгел әле, бу менә беләсезме, бу филармония бит ул. Шул чаклы зур мәктәп. Һәрбер артист өчен шулайдыр. Менә монда бит безнең Әлфия апалар, Илһам абыйлар, Флора Сөләймановалар, Габдулла Рәхимкуловлар эшләгән филармониядә эшләү ул үзе зур бәхет һәм үзе зур мәктәп. Менә мин шушы филармониябызның бүгенге көндә дә шушылай гөрләп эшләвенә, шушындый яхшы хуҗалар булуына, дөрестән дә әйтергә кирәк, Кадим Назировичка шушы филармонияны шушылай саклап, безнең артистларның һәрберебезнең кадерләребезне белгәне өчен аңа да бик зур рәхмәтемне тапшырасым килә. Хөкүмәтебезгә дә рәхмәтемне әйтәсем килә. Шушындый матур безнең бинабызны матур иттереп тотып, гөрләп тора бит безнең филармониябыз. Көн сайын концерт, көн сайын шушында матур күңелле тамашалар. Бу безнең артистлар өчен дә зур бәхет дип әйтәсем килә. Киләчәктә дә мин үзебезнең шушы туган йортыбызда нигезе нык булсын иде димен. Шушылай кайнап торсын иде безнең Казаныбызның филармониясе. Һәр вакытта шушылай ишекләре ябылмасын иде. Һәр вакыт ишекләре ачык булсын иде. Кассаларда билетлар булмасын иде. Тамашачылар һәр вакытта аншлык концертларга гына йөрсеннәр иде. Уйлап әйт, сайлап әйт, сүзеңне әйтмәвен кай чакта алтын ул дусларның хәтерен калдырма, авыр сүз үзеңдә калсын ул. Уйлап әйт, сайлап әйт, сүзеңне яралар салма син кешегә. Уйламый әйтелгән сүзләрдән күңелләр шибит күшегә. Уйламый әйтелгән сүзләрдән күңелләр шибит күшегә. Уйлап әйт, сайлап әйт, сүзеңне